Эфирда яңалыклар вакыты студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Әлбәттә, биотехнологияләр үсеше турында фикер алыштылар. Барыбызда чаңгыга, калабызда бөтен Россия чаңгы ярышлары уза. Әлдермештән Әлмәндер кабат кайтты. Бу юлы экраннарда мультипликацион форматында. Әлмәт нефть институтының спорт кампусында мәктәп биолабораторияләре проектында катнашучылар җыелды. Алар республикабызның нефть төбәгендә биотехнологияләр үсеше турында фикер алышты. 2019 елда төбәгебез мәктәпләре базаларында Татнефть компаниясы генераль директоры Ноэль Маганов инициативасы белән заманча биология класслары һәм лабораторияләре ачыла. Җиһазландырылган шартларда укучылар бик теләп проектлаштыру белән шөгыльләнә һәм экологик тәрбия алып үсә. В нашей школе полный комплекс и биолаборатория, и теплица. Мы сначала в лаборатории пересаживаем саженцы, а потом уже в теплице досаживаем. Это прям очень нравится, когда ты понимаешь, что ты делаешь вклад в будущее своей страны. И самое главное, это помогает и в будущем, когда будешь поступать в университет, у тебя уже накопился какой-то опыт. Татнефть компаниясы генераль директоры Ноэль Маганов мәктәп биолабораторияләре проектында катнашучылар алдында чыгыш ясады һәм киләчәкне биотехникада да күрүләрен әйтте. Һәм бу өлкәдә үсергә теләүчеләр берничә дистә еллар ихтыяҗ булган һөнәр алачакларын әйтеп узды. То, что делаем мы, то, что мы хотим делать, и то, какое будущее мы хотим видеть у наших детей, а следовательно, если у наших детей, то у нашей компании, у нашей страны, оно должно быть вот таким же светлым, таким же радостным, и оно должно дать возможность детям полностью себя реализовать в будущем. Проектта катнашучыларның беренче слеты төрле лабораторияләрдә үсентеләр үстерүче, күчереп утыртучы һәм тикшеренү белән шөгыльләнүчеләрне үзара таныштыру, тәҗрибә белән алышуны күз алдында тота. Әти-әниләр һәм укытучылар да проект балага нәрсәләр бирә икәнен белде. Ян тау чаңгысы комплексы 100дән артык Татнефть спорт ярышларында катнашучыны җыйды. Нефтчеләр тау чаңгысы һәм сноубордта тизлеккә узып, кышкы спорт төрләрендә үзләренең осталыкларын күрсәтте. Чаңгы трассаларында узган ярышларны Линә Хәсән да күреп кайтты. Татнефть спорт ярышларында катнашучыларны иң беренче булып компанияның генераль директоры урынбасары Рөстәм Мөхәммәдиев сәламләде. Ул нефтчеләр хезмәт куючы төбәкләрдә спорт белән шөгыльләнү өчен биналарда осталыгын күрсәтү өчен ярышларда барлыгын билгеләп үтте. Быел Татарстанда нефть таба башлауга 80 ел, Ромашкино ятмасын ачуга 75 ел тула. Татнефть спорт ярышлары да әлеге даталарга багышланган. Эшче халыкларны искә алып, аларга рәхмәт укып, аларның доннарын тагы да күтәреп, менә шушы соревнованияларны үткәрәбез һәм киләчәктә дә шулай һәрбер эш урында эшләүче хезмәткәрнең дан казанып эшләгәнчеләрнең барысына да рәхмәтләр укып, менә шушындый соревнованиялар үткәреп торачакбыз, Алла бирсә. Эшчеләрнең сәламәтлеген ныгытуга юнәлгән ярышлар өчен спорт бәйрәменә әверелде. Кайда яшәүенә карамастан, һәрбер хезмәткәрнең спорт чарасында катнашырга мөмкинлеге бар. Таудан шуу спортында үз осталыгын күрсәтүчеләр арасында Мәскәүдән килүче эшчеләр дә бар, Тольяттидан килгән хезмәткәрләр дә бар. Әлбәттә, нефтчеләр эшләүче барлык Татарстан шәһәрләреннән дә тау чаңгысы һәм сноубордны үз итүчеләр җыелды. Балалар күңелен аниматорлар күрде. Ә һәр ярышта катнашучы үзен сынады һәм сәламәтлеге өчен файда белән вакыт үткәрә алды. Бик матур көннәр, барыбызга да удачные старты, исәнлек, саулык. Татнефть впереди. Трассы вообще замечательные, хорошие. Уровень подготовки, ну как всегда, Татнефть молодцы. Барлыгы шәхси беренчелектә 100дән артык кеше катнашты. Иратларда, хатын-кызларда 2 яшь төркемендә чыгыш ясады. Татнефть компаниясы спорт ярышлары 2023 кысаларында узучы алдагы этап өстәл теннисы булачак. Нефтчеләр инде Нурлат шәһәрендә җыелачак. Линә Хәсән, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт компаниясе. Россия чаңгы юллары 1982 елдан башлап ел сайын үткәрелә торган иң зур бөтен Россия чаңгы ярышы. 41-нче тапкыр уздырылучы бөтен Россия масса чаңгы ярышлары Әлмәт районында да узды һәм һәркем өчен кышкы спорт бәйрәменә әверелде. Күмәк чаңгы ярышы Экстрим парк территориясендә үтте һәм районыбызның мәктәп укучыларын, студентларын, предприятие һәм оешма хезмәткәрләрен, ветераннарын җыйды. Икенче ел рәттән калабызның Экстрим паркында чаңгы юлы бөтен Россия ярышлары уза. Катнашучыларның бурычы озынлыгы 2,5 километр булган махсус трассаны узу. Погода самая лучшая для лыж. Отличная трасса. Спасибо огромное всем, кто ее готовил.
и нефтяники в первую очередь, и наши, конечно же, волонтеры. Сегодня собралось на этой площадке огромное количество людей, которые любят спорт, любят здоровый образ жизни. Иң беренче булып чаңгыда ГТО нормативын тапшырырга теләүчеләр шуды. Аннары 3нче яшь вәкилләре үзләренең осталыгын күрсәтте. Тренажерный зал хожу 6-й год. Каждый день, кроме субботы и воскресенья. Лыжный спорт – это мое. Я с удовольствием бегаю всю жизнь. Здоровье у меня хорошее. И в этом празднике я участвую всегда. Мне очень нравится вот это веселье, раздолье русское. Алга таба инде стартка иң көчлеләр чыкты. 100гә якын чаңгычы арасында республиканың җыелма командасы составына керүчеләр дә булган спортчылар тизлектә сынашты. 2000дән артык Әлмәтле калабызның экстрим паркына җыелды. Һәм чаңгыда күңелле, рәхәт итеп, иң мөһиме сәламәтлек өчен файдалы итеп вакыт уздырды. Активность в лыжах – это здоровье. Здоровье – это удовольствие, счастье, это вовлеченное население. Поэтому это мероприятие, оно важно со всех сторон. И еще раз, огромное счастье вызывает то, что массовость из просто лозунга превратилась в то, что мы видим сегодня на этой площадке. Катнашучылар арасында Әлмәт муниципаль районы вәкилләре генә түгел, Сорман районы Җәлил бистәсе чаңгычылары, шулай ук Нижний Тагил шәһәре вәкилләре дә бар иде. Масса күләме йөгерүдә исә 2000 ярымнан артык кеше катнашты. Ярышларда катнашучыларның барысы өчен дә кыр кухнясы һәм туклану нукталары, концерт һәм күңел ачу программасы каралган иде. Планлаштырылган йөгерешләр тәмамланганнан соң җиңүчеләрне бүләкләү тантанасы узды. Татнефть компаниясе татар мәдәниятен үстерүгә даими ярдәм күрсәтеп торучы компанияләрнең берсе. Әле генә калабызда булган мөһим вакыйгага да Татнефть хәйрия фондының өлеше бәяләп бетергесез. Татар мультфильм һәм Татнефть компаниясе Туфан Миңнуллин пьесасы мотивлары буенча тулыметражлы Әлдермештән Әлмәндәр анимацион фильмын тәкъдим иттеләр. Вакыйганы Рәдифә Нигъманова күзәтте. Әлмәт иҗтимагый үзәгендә узган премьер холданнан очрашуда мультипликацион фильмның режиссеры Сергей Киатров, проектның сәнгать җитәкчесе Марат Ганиев, фильмда Искәндәр, күк канцеляриясе начальнигы ролен тавышландырган Татарстан Республикасы атказанган артисты Илнур Закиров һәм башкалар катнашты. Иҗат итүчеләр каршында торган төп бурыч бу әсәрне заманга яраклаштыру. Шуның белән бер рәттән аның халык яратып кабул иткән спектакль формасында булган төп идеясын саклап калу. Ул да булса тормышка мәхәббәт, аның һәр мизгелен кадерле белү, гаилә кыйммәтләре. Әлбәттә инде төп геройның зирәклеген, тапкырлыгын һәм хезмәт сөйчәнлеген насызыклау. Для меня было главным сделать продолжение жизни великого произведения. Сделать новое прочтение по существу и новое прочтение по форме, анимационной форме полнометражного анимационного фильма. И эту задачу мы, кажется, решили. Әлмәндәр образы татар халкының символы булып тора. Шулай итеп Туфан аби Миңнуллин язган вакытта шулай итеп язган. Чөнки анда бөтен татар халкына булган сыйфатлар хас. Һәм инде бу мультфильмда да аны саклап калырга тырышты. Әзрәк группта булар иде. Театрда эшләгәч нишән билгән Мультгеройлар Камал театры артистлары спектакльдә әҗәлне уйнаган Татарстанның һәм Россиянең халык артисты Равил Шәрәфи. Республиканың атказанган артистлары Эмиль Талипов, Илнур Закиров, шулай ук Ләйсән Гатауллина тавышы белән сөйләшә. Фильмга гомуми хронометражы 30 минуттан артык булган берничә оригиналь җыр языла. Авторы Мария Сергеева. Фильмның төп музыкаль темасы әлбәттә Алла Карга җыры. Это наш поклон и уважение лично Туфан Миңнуллину и всей татарской культуре в целом. Ниһаят безгә Татарстан Республикасының рәисе Рөстәм Нургали улы Миниханов, Марат Гатыф улы Әхмәтов җитәкләгән комиссия ярдәме белән әлеге проектны эшләп җибәрдек. Ә инде менә әлеге проектны тамамлауны, ахырына кадәр җиткерүне безгә Татнефть компаниясе һәм Татнефть хәйрия фонды һәм шәхсән Наил Ирфат улы Мәгәновка зур рәхмәтебезне белдерәсебез килә. Аларга менә шундый безгә ярдәм күрсәткәне өчен. Фильмның озынлыгы 68 минут, аның өстендә эш 1 елдан артык дәвам итә. Проектта 18 иллюстратор һәм 26 аниматор катнаша. Алар 90 персонаж, 650 фон, 1126 сәхнә ясаган һәм җанландырган. Әлдермештән Әлмәндәр спектаклен карап үскән бала буларак кайчанда булса Әлмәндәр карт белән шушылай итеп янәшә басып торырмы дип хыялланып та карамаган идем. Ниһаять бу спектакльнең яңа форматы булдырылды һәм хәзер татарның асылын чагылдырган Әлмәндәр
картны төп урматсыларда әти әниләр, әби бабайлар үзләренең оныклары белән бергәләп карый алачак. Мультфильмның премьерасы якын арадан булачак дип оештыручылар. Рәдифә Нугманова, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Сүз уңайынан бүгін бүтін дөнья кинематографистлар һәм кино сөючеләр бәйрәмнәренең берсе. Кинокамераның туган көне билгеләп үтелә. Нәкъ шул көнне 1895 елның 13 февралендә Люмьер абыйлы өнеле уйлап табучылар хәрәкәт итүче рәсемне алу өчен беренче аппаратны патентладылар. Алар башка уйлап табучылар ясаган күп ачышларга нигезләнеп, синематограф аппаратын төзеделәр. Кинематографист көне хакында тулырак Ваш лучший вечер тапшыруында бүгін күрә аласыз. Бүгінгі шулар иде. Мен Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнутдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.